Хәерле сәгатьтә хөрмәтле тамашачыларыбыз. Ямьле кыш мизгелләре белән барчагызны да ихлас күңелдән котлап, тик җылы теләкләрдән, музыкаль күчтәнешләрдән торган чын күңелдән котлаулар программасын башлыйбыз. Бүгенге котлау хатларыбыз Илеш авылында игелекле гомер кичерүче хөрмәтле юбилярыбыз Фәния Зөфәр кызы Басыровага багышлана. Беренче котлау хатына күз салабыз. Ана яши җирдә бала өчен, гомер буе булып терәге, аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минуттан да истән чыгармый ул, гомер биргән сөю җимешен. Җаны белән тыеп яши ана, баласының йөрәк тибешен. Дигән шигъри юллар тап килә безнең өчен иң кадерле, иң газиз, иң сөйкемле булган тормыш иптәшем. Әниебез, нәнәебез, картыебыз Фәния Зөфәр кызы Басыровага. Кадерле кешебез бар дөнья ап-ак карга капланган мизгелдә матур гомер бәйрәмен билгели. Без аны күркәм юбилей белән котлап, йөрәк түребездәге иң саф, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Безнең кадерлебез 1960 елның 13 гыйнварында Югары Ширеккүл авылында Ваҗиха һәм Зөфәр Каюмовларның тату гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килә. Түбән Ширеккүл авылында арытаба Югары Яркәйнең 1нче санлы урта мәктәбендә белем ала. Бухгалтерлыкка укый. Укуын уңышлы тамамлагач, Искра хуҗалыгына эшкә тәгаенләнә. Илеш хуҗалыгы барлыкка килгәч, шунда эшен баш бухгалтер булып дәвам итә. Һәм бүгенге көнгә кадәр биредә тырыш хезмәтен сала. Кадерле безнең яхшы, намуслы хезмәте күп тапкырлар рәхмәт хатлары, почет грамоталар Русия Федерациясының рәхмәт хаты белән билгеләнде. Эшендә алыштыргысыз, үз эшенең остасы булган хезмәткәр булса, шәхси тормышында тугры, яраткан тормыш иптәше, үрнәкле, әни, ягымлы, назлы, нәнәй, картый ул. Сөеклебез 1983 елда әткәйбез Рәшид Басыров белән гомерлеккә вәгъдәләр биришеп, чәчләрен чәчкә бәйләп, гаилә учагын тергезеп җибәрәләр. Гаиләләрен түгәрәкләп, без мәхәббәт җимешләре, бер кызлары, бер уллары дөньяга килгәнбез. Кадерле әти, әниебез, икебезгә дә бар йөрәк җылларын, күңел назларын биреп, күз карасыдай карап, яклап, саклап, тиешле тәрбия биреп үстерделәр. Икебезне дә укытып, икебезгә дә зур итеп туйлар ясап, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүгенге көндә икебез дә гаиләле, уңышлы эшләп йөрибез. Кызлары Люзия Урожай токымчылык заводында бухгалтер. Уллары Илшат Роснефть җәмгыятендә мастер булып эшли. Әти әниебезне сөендереп, оныклары Риана, Эмир, Данил, Амелия үсеп килә. Аларны тәрбияләшүдә дә әниебезнең роле зур. Безнең әниебез олы йөрәкле, киң күңелле, көчле рухлы, кешелекле, һәр вакытта һәр кешегә ярдәм кулы сузарга әзер торган кеше. Карты, карт әтине яхшы итеп тәрбияләп, соңгы юлга озаттылар. Киявен үз улы кебек, киленен үз кызы кебек бик якын күрә. Әниебезне авылда колхозчылар да, авылдашлары да хөрмәт итә. Эшкә дә бик уңган булган ул. Безне һәр чак тәмле итеп пешергән ризыклары белән көтеп ала. Матур итеп безне озатып кала. Җәй җитсә, ихатабыз күз явын алырдай чәчкәләргә күмелә.
Гомумән, әти-әниебез матур итеп, күп итеп мал-туарын, кош-кортын асрап, күпләргә үрнәк булып яшиләр. Аллаға шөкер. Рәхмәт сезгә, барысы өчен дә кадерләребез. Күз нурыбыз, бүгенге шатлыклы бәйрәм көнендә сиңа әтиебез белән тигез булып, тормыш мәшәкатьләренә бирешмичә, кадерләп үстергән балаларыңның игелеген, оныкларыңның бәхетен күреп, олылайган көннәреңне кадер-хөрмәттә каршы алыр өчен Ходай Тәгалә сиңа имәннәрдәй ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы һәм кояшка тиң озын гомер насыйп итсен. Гомер күгеңдә балкыган бәхет кояшың бер качанда сүнмәсен, сүрелмәсен. Күңел түреңдә йөрткән өмет гөлкәйләрең бер качанда сулмасын. Юбилеяң котлы булсын, сөекле һәм сөйкемле кешебез. Без килербез, кадерлебез, кошлар булып, сайрап кына синең яныңа. Без сөенәбез, әни, без бәхетле, бу дөньяда синең бараңа. Син булганда безгә яшәү ямле, игътибарың безгә көч бирә. Бәхетле көннәрне озынайтып, яшик әле шулай гел бергә. Әниебез, син безнең йөрәк тибеше, син безнең иркен, тыныч сулышыбыз. Гомер күгебездә балкып янган, безгә юл күрсәтүче якты йолдызыбыз. Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы тормыш иптәшең Рәшит, кызың Люзия, улың Илшат, киявың Денис, киленең Алина, оныкларың Рияна, Эмир, Данил, Амелия. Хөрмәтле Фәния Зөфәр кызы, гаиләгездән бүген кабул иткән һәрбер изге теләк сезнең күңелегезне җылытсын. Килер көннәрегезгә тагын ям өмет өстәсен. Сезгә насыйп булган очсыз-кырыйсыз якты алтаңнар, бәхетле көннәр, йолдызлы тыныч кичләр әле алдагы гомер елларында көтеп алсын. Матур юбилейгыз уңайыннан гаиләгезнең музыкаль күчтәнәчен кабул итеп алыгыз. Без сине котларга, куаналар барча балаларың, синең белән бергә булганга. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Туган зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без.
бар баланың игілігін көріп, бала қойғылары көрмеше. Ұзақ еллар бізні шатландырып, исән имин әни син яшә. Туған күнің белән қайнар құтылап, зур тазалық сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Туған күнең белән қайнар құтылап, зур тазалық сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Экраннар яныннан ерак китмәгәнсездер, Фәния Зөфәр кызы. Киләсе котлау хаты да сезгә атап язылган. Сезне Дүртөйле шәһәрендә яшәүче кодагыз Рәмил, кодагыегыз Руфина котлап хат язган. Илеш авылында матур гомер кичерүче, хөрмәтле кодагыебыз Фәния Зөфәр кызы Басырованы ихлас күңелдән гомеренең якты һәм кабатланмас шатлыклы бәйрәме белән кайнар котлыйбыз. Хөрмәтле кодагыебыз, Ходай Тәгалә сиңа кешелеклелек, олы йөрәклелек, изге, киң күңеллек сыйфатларын өйеп биргән. Шуларга өстәп, ныклы сәламәтлек, якыннарың хакына бәхетле, сөенечле мәлләре күбрәк булган бәрәкәтле озын гомер дә юрасын иде дип телибез. Йортыңда нур балкытып, алдагы көннәрдә дә якты маяк булып, безне шулай киңәшләрең, ихлас теләкләрең белән дәртләндереп, бер хәсрәтсез, тигезлектә, муллыкта, иминлектә, газиз кешеләреңнең кадер хөрмәтендә бәхетле яшәүеңне телибез. Кодагыебыз кодабыз белән үзләре кебек акыллы, итәгатьле бер кыз, бер ул тәрбияләп үстерделәр. Инде Аллага шөкер, 2012 елдан башлап кодагыйлар булып, бик дус, тату булып гомер кичерәбез. Балаларыбыз Алина һәм Илшат безне шатландырып, бик матур яшиләр. Күз тимәсен. Безне тагын да бәхетле итеп аныклар Рияна белән Эмирне бүләк иттеләр. Ходай безгә насыйп иткән шушы бәхетебезгә күзләр тимәсен. Киләчәктә тагын да шатлыклы мизгелләр, бәхетле вакыйгалар уртасында кайнарга язсын. Фәния кодагый, сиңа иң беренчеләрдән булып кырычтай ныклы сәламәтлек телибез. Барыр юлларың уң, сөенечләрдән генә торсын. Тагын да зуррак юбилярыңны бүгенгедәй шат, көләч йөз, күтәренке кәефләр һәм исәнлек саулык белән каршы алырга язсын. Кодабыз Рәшит белән тиң-тигез парлар булып, тормыш гөлләребез, балаларыбыз һәм оныкларыбыз безне һәр вакытта да тик шатландырып кына торсыннар. Киләчәктә аларның игелек, изгелекләрен күреп, кадер хөрмәттә, рәхмәтләр генә ишетеп, озын-узак еллар гомер итәргә насыйп булсын. Бергә озак яшик әле, куанышып торыйк дөньяда. Безгә кылган барлык яхшылыклар меңе белән кайтсын сиңа да. Сөенеч шатлыкка күмелеп, һәр вакыт елмаеп һәм көлеп, кадергә, хөрмәткә төренеп, яшәсин гомерлек гөл булып. Зур хөрмәт белән кодаң Рәмил, кодагыең Руфина. Хөрмәтле Фәния Зөфәр кызы, бүген сезне якын кешеләрегез, күркәм юбилейгыз уңайыннан зурладылар. Зәңгәр экраннар аша иң җылы, матур теләкләрен юллап, сезгә үзләренең хөрмәт, ярату хисләрен белдерделәр.
Киләчәктә дә сезнең өчен җан атып торган кадерле кешеләрегез исәнлектә, саулыкта, һәр вакыт яныгызда булсын. Шулай бергә каршылар шатлыклы бәйрәмнәрегез әле алда көтеп торсын. Җырыбыз сезнең тарафларга юл ала. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.